Моңаршы юғалғаннар да. Балам белән бер атна гына үткәрдем. Аннары алар килде. Һәм баламны алып киттеләр. Алексны. Минем баламны. Миңа булышыгыз. Аның шприц кебек әйбере бар иде. Һәм ул миңа аны кадады. Ул балама зыян китерергә теләде. Безнең проблема бар. Менә очкан кешеләр исемлеге. Кешеләрдән сорап чыктым. Аларның берсе исемлектә юк. Сәлам. Итан. Минемчә аларны урлаганнар. Клэр. Мин Итанны хәтерләмим. Ул миңа нишләгәнен хәтерләмим. Ярдәм итегез. Аның бер сүзенә дә ышанмагыз. Ул аларның берсе. Ул нәрсә дигәнен аңламыйм. Ул бер үзлексез алдыйчак. Нигә миңа бу сорауларны бирәсең? Бу бит хата. Син кем икәнеңне әйт. Ул дөресен сөйләсә, Джон. Юк икән. Эй. Татлым, барысы да әйбәт. Тынычлан. Джон, уян. Нәрсә? Клэр? Нәрсә? Аның безгә тимгел һәм Джекны табырга кирәк. Ул хәзер бункерда. Ярар. Юк, Клэр, көт. Клэр, көт. Юк, Джон. Балам, Төн уртасында джунглидан йөрү куркыныч. Мин Джек артыннан барам. Аны монда чакырырмын. яхшы. Борчылма. Джек. Нәрсә булды? Балада температура. Температура? Клэр монда килергә теләде. Ул йоклыймы? Төне буе тавышы да юк. Тизрәк кайтырга тырышырмын. Тынычлан, балам. Барысы да әйбәт. Хәзер әни кызы шуны бетерер. Яхшымы? Тыныч. Джек. Син монда нишлисең? Безгә якынлашма. Аның инфекция, әйеме? Нәрсә? Бала. Ул ширли. Кит. Бездән ераграк тор. Хәтерләмисеңме? Бу вакцина. Без аның ширләвен теләмибез. Кит. Аның янына килмә. Нигә син монда килдең? Сиңа монда нәрсә кирәк? Безнең лагерьдан кит. Нәрсә булды? Ул нәрсә диде? Балам белән нидер булган ди.